Республика президентінің біздің ишік алды программасы бойынша іш дәуам ете. Башқалабызның Киров районында біздің ишік алды президент программасы бойынша бұйыл бірінші ишік алдында түзіклендірушілері тамамланды. Жерлі халықның шатлығын біздің ижат түркімеді ортақлашты. Ягода урамындағы ишік алдында эшләр май айында ук башланды. Законсыз гаражларның булуы проект этабында ук проблема тудырды. Монда эшләүчеләр белән үзара килешеп, аларны сүттеләр. Хәзер иске тимер тартмалар урынына таганнар, балаларга уйнау өчен таушыклар, кымлык, утыргычлар, тренажерлар куелды. 35-37 йортларда эшләүчеләр әлеге уңайлыкларны күп еллар дәвамында көтте. Это просто небо и земля. Мәйданчык танымаслык булып үзгәрде. Элекке белән чагыштырып та булмый. Безгә бик ошый. Барлык үзгәрешләрне дә йортларда яшәүчеләр белән килештереп эшләделәр. 14 өстәмә парковка урыны барлыкка килде. Шүп җыю өчен контейнер мәйданчыгы яңартылды. Йорт территорияләрендә ясалма интеллектлы камералар урнаштырылган иде. Алар ярдәмендә мәйданчыкны түгел, вакытында шүпчар җыелуын да күрергә мөмкин. В этом году мы благоустраиваем 466. Быел без 466 ишек алдын төзекләндерәбез. Үзгәрешләр 100 мең кешегә кагыла. Меңләгән кеше яшәгән зур ишек аллары да бар. Ягода бистәсендәге әлеге ишек алды 300 кешегә хезмәт күрсәтә. Без һәр кеше мәнфәгатьләрен кайгыртабыз. Уңайлыклар һәр кемгә булырга тиеш. Йортларның диварларын, балконнарны да буядылар. Җиләк-җимеш һәм чәчәкләр рәсемнәре төшерелгән якты граффити да барлыкка килде. Көзен җиләк-җимеш бакчасы ясарга, слива, чия утыртырга планлаштыралар. Быел Казанда барлыгы 266 ишек алды төзекләндерелә. Әлегә безнең ишек алды программасы 80%-ка үтәлгән. Фанис Мөхәммәтов, Айгөл Хидиятова, Татарстан яңалыклары.